dünya күләм yarışlarda birinçilikni birmiler. Şın irler mine şunday buла инде. Ay, şolay дейсіңме? Мен де келішім ерке. Қаралы, сәхнеге шығып орлы-бирлі ерген қызларының мен айтам инстаграмларын қараған ем. Міне шунда бірер репост жасап қойсаң, нәрсе болыр бекен? Нишләтсеннәр инде. Профиліңа бір қара яндырып, бір лайк қоярлар. Қызлар ма? Әйде, нишләтсәләр дә мин қаршы түгел, ризайын әлбәттә. Қызлар профилға да, барсына да қойсалар, мен инде түзімсіздік белән міне хәзер синең белән сөйләшкән шулай дип әйттең дә, фикерләр шу алып китте әле минем. Нәрсәдә туктап калган икән без? Белмим мин нәрсәдә синең тукталганыңны, мин конкретно шын ирләр турында сөйләп маташа идем. Мин сүзне кирегә бұрмакчы булып маташтым, әйме? Ирләр гомумән конкретный халык инде аларда, конкрет факт. Конкрет факт нәрсә була? Ирләр менә. Нәрсә була? Ипигә чыгып китәләр, кая баралар, әйме? Ипигә дип чыгып китәләр дә, bir ипи тотып алып кайталар. Хатын кызлар чыгып китәләр ипигә дип тә. Помидор, сыр, колбаса, тегесен, монысын исләренә төште, онытмасалар ипидә алып кайталар әле. Онытса инде. Онытса кем ала? Син алып кайтасың. Син алып кайтасың. Кайтуын кайтасың да, син бүгеннән кыска иярдә дип кенә әйтәләр. Әйтәләрдер. Тыйм ТВ сәхнәсендә шибәр кыз Индива! Син бүгеннән кыска иярдә.
Әйтәм җирле бүген Казанның үзәк загысыннан качкан киленнәрне эзләп йөриләр. Менә икән алар. Менә Менә киленнәр парады, әйме? Асаф Валиевның тормышка ашмаган хыяллары. Менә алар. Туй күмләкләрендә алганнар, күрәсеңме, акча тәрәм итеп торасы юк, ал да кит. Кайсын телисең? Халык шатланды. Халык шатланган вакытта безгә бирегә пирамида залына татар эстрадасының Олимпын гәүдәләндергән музыкаль биеклек премияларының чираттагы порциясын лауреатларның тәлинкәләренә салу өчен ТМТВ телеканалының шеф-повары, баш мөхәррире Кадырова Лилия Дамир кызын чакырып калыйк әле. Миңа калса бу урында зур итеп, көчле итеп алкышларга кирәк. Хәерле кич, ТМТВ телеканалын яратып әлеге залга җыелган тамашачыбыз, шулай ук зур сәламнәремне хәзер телеэкранда булган тамашачыларга юллыйм, чөнки без традиция буенча бүген дә туры эфирда эшлибез һәм безнең бүгенге премиябызда бик матур номинация бар. Татар сәнгатенә керткән өлеше өчен. Шуннан да кичәге инде бүген онытылган заманда телдән телгә, өйдән өйгә йөреп, күңелләргә кереп калган кыйммәтләр бар татар халкында. Шуларның берсе җыр. Һәм аны башкарган легендар шәхесләр. Шундый легендар шәхесләр арасында безнең Флюра апа Сөләйманова да бар. Һәм бүген ТМТВ телеканалының махсус бүләге номинациясында татар җырының моңлы үткәнен, якты киләчәгенә алып барып, буыннарны бәйләгән әлеге легендабызны без бүләкләргә телибез. Бәлки күпләрегез ишетеп беләдер, шушы көннәрдә Флюра апа катлаулы йөрәк операциясына әзерләнә һәм шуңа күрә ул безнең белән бу тантанада була алмады. Ләкин әйдәгез, көчле алкышлар белән легендабызга сәламәтлек, озын гомер теләп, без әлеге биеклекне аңа тапшырыйк. Мәртәбәле премия, мәртәбәле җиңүче, бик зур рәхмәт Лилия. Хәзер инде шушы көчле алкышлар тынгач, тагы бер номинациядагы җиңүчене билгеләрсәк була бергәләп. Бик матур гына номинация, әйдәле Назлыгөл, рәхәтләнеп җиткер әле. Нинди номинация бу? Иң яхшы алып баручы дигән номинация бит. Кызык номинация, карыйбыз экраннарга. ТМТВ телеканалының иң яхшы алып баручысы номинациясы. Айрат Ильясов. Мин Айрат Ильясов. Бүген көтелмәгән яллар. Айваз Садыров. Килүче студентлар көнен уңаеннан мин Айваз Садыров, музыкаль кайма хит парады резидентларының әлеге ишырдагы Булат Бәйрәмов. ТМТВ телеканалында тәмле креш тапшыруы һәм инде кунаклар белән дә таныштырырга рөхсәт. Лилия, әйдә ачып торма. Үзем генә әйтәм кем җиңгәнен. Так, менә монда иң кызыгы башланды, Лилия. Әйбәтләп укы татар радиосына менә син бар. Айвазның күзенә туры карап, хәзер. Дөрес хәрефләр белән укы. Айвазның күзенә туры карап, ТМТВ телеканалының иң яхшы алып баручысы Булат Бәйрәмов. Булат, менә син җиңүче. Хәзер аңлашыла инде Лилиянең нигә кара киемнән килүе. Сине бүләкләгәндә генә шундый кием белән килергә була. Булат Бәйрәм халкы шабалайга җәмәгать, хөрмәт иткән коллега, алайда Булат, бүген микрофонга күп әйттең, бу юлы әйтеп торма, пожалуйста. Шәп әйтмәскә, Айваз, мин инде Барс медиа ширкәтендә 2001 елның апрель аеннан бирле эшлим. Хәтта мамонт дигән кушаматы да бар шуңа күрә, Булат. Бу кем мамонт, кем динозавр ди эш анда түгел. Зур рәхмәт Барс медиа ширкәтенә. Зур рәхмәт мине чынлап та Булат Бәйрәмов иткәннәре өчен. Әлбәттә инде бу радио хезмәте дә һәм инде менә 5 ел дәвамында ТМТВ телеканалында бергәләшеп тапшырулар эшлибез, бергәләшеп уйлашабыз, бергәләшеп көлешәбез, елашкан вакытларда була. Зур рәхмәт Лилия, бергә шул алга таба да эшләргә ясын безгә бергә. Зур рәхмәт. Булат, син Һәм әлбәттә син пенсиягә киткән кебек сөйлисең. Шунда китсәң, 16 ел бит инде, Айваз, белмим. Тагы. Айваз бик көтә ахырсы минем китүемне. Теге алдагы елга инде чынлап та әлеге номинациядә җиңәр өчен. Айваз, не дождешься. Булат Бәйрәмов җәмәгать. Көчле алкышлар. Рәхмәт, зур рәхмәт. Котлыйбыз сине, Булат, котлыйбыз, рәхмәт. Тагы бер күңелле номинация Лилия синең тарафтан тапшырылсын. Универсаль артист.
Универсаль артист номинациясы. Рамиль Шарапов. Ризат Рамазанов. Рифат Зарипов. Лилия күттірме. Қазір секіріп тұра. Универсаль артист. Жеңушісі Рифат Зарипов. Рифат Зарипов! Назыгүл, қазір аңладың ма? Бір күні жиылышқа келмеген едік бит. Шушы малайлар келген еді, аңлашылар қазір. Рифат Зарипов күшті алқышлар. Бір генә кем булмады. Лилия ашықма. Һәм безнең тагын Тагын бер бер, номинация тагын бер. бар, әйе. Ышынан да авторы башкаручы. Экраннарга күз салыйк. Автор башкаручы номинациясы. Гүзәлия Балдамай. Лейсән Махмутова. Ашуланма. Шәшкә. Мин үз-үземә хуҗа. Әмәлеген номинацияда жеңуші Лилия, рәхим ет. Һәммәсе дә бик лайыклы, үзегез дә күреп торасыз. Ләкин җиңүче бер генә һәм ул Ләйсән Махмутова. Ләйсән Махмутова. Шакырабыз сине бирегә. Данлыклы ижади династия вәкиле Ләйсән Махмутова. Син моңа Ләйсән лайык. Рәхмәт дуслар, мен бик шат. Бәйрәм белән Тинтиви! О, Таң кишеләрдә, тугайларда киләкә күк тавышы. Әллә ниләр уйлата ул, артта күңел сагышы. Эй, күкеләр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Эй, күкеләр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Ай günlərне киләчәкне юрамагыз күкләр. Җиргә килгәч яшигәле, бигрәк матур җир күкләр. Эй, күкләр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Hey, selam Kazan! Her kiminin bары өзі yazmışı, kimge küpemi yazılgan. Ayrılmışı bir girde, bu dünyanın nazından. Hey, köküller sanamagız, bizim kalgan ömrüne. Aşıktırmagız günlerine, ernetmegez küngelini. Aşıktırmagız günlerine, ernetmegez küngelini. Hey, köküller sanamagız, bizim kalgan ömrüne. Aşıktırmagız günlerine, ernetmegez küngelini.
erenetmegez Küngülünü Kozan Hey kakuklar Sonamağız Bizinin kalğanı günlerine Aşıktırmağız günlerine Erenetmegez Küngülünü Aşıktırmağız günlerine Erenetmegez Küngülünü Hey Zurrahmet Piramida sahnesinde TMTV premiyasında Güzel Ahmetova. Güzel Ahmetova. Bravo diler halk. Yarattı halk güzelimizni gördün mü? Yok, qaralesin bu Güzel Ahmetova bigrek dertliymi? O'zi kichkina guna, o'zi dardli, o'zi etib turadi desam da bo'la. No sen bosqan jerinden uch chiqara deb aytirga tilaysan endi. Qara neydi motor adabiy so'zlar bilasan. Tege men berib turgan 5-klass xristomatisi o'qib chiqqansan bo'laysan nazlagan. Vaqt davadilar bit. Kim ayta? Xalqda shulay dey, Ilvina da shunday yo'q fikrda. Ana hattoki kelasi jiri da naqtamna shulay deb atala. Vaqt dava. Alasa küttürmeyik. Mana hozir rock eng yaxshi konsert programmasi nominatsiyasida jingga yo'lagan Elvinani sahnaga dashik. Kuchli olqishlar. Ilvina! Sezdirmiş ya kırık ko'nglime Ni qo'g'ildim tatlı hislarga Ni shug'ayni sinili xiyolimdan Shinbarliqqa nishib ko'sharga Vaqt davo deyler Benim canlı vaqt davalar Güzelirler her nemesiller ele Dünyadan sapsız yaralar Vaqt dava Benim canlı vaqt davalar Düzelirler her nemesiller ele Dünya sana sapsız yaralar Yaşanışlı Almağanға Yüreksiz menge yarılar Yalgan sözler bilen aklanırga Her vakit şayet tabılar Vakit dava diler Benim canlı vaqt davalar Düzelirler her nemesiller ele Dünya sağan saksız yaralar
Күңел дәрьясында құйындым. Аңларға да хәтта теләмишә, барына да нөкта қуйылды. Вақыт дауа дейлер, минем жанны вақыт давалар. Төзәлерләр, әрнемәсілер әле. Син ясаған сақсыз яралар. Вақыт дауа дейлер, минем жанны вақыт давалар. Төзәлерләр, әрнемәсілер әле. Син ясаған сақсыз яралар. Төзәлерләр, әрнемәсілер әле. Менә шундый экстравагант номер белән сәхнәбезнең сәхнәсендә Эльвина! Эльвина, менің хәзер чүп парайды дигән татар халыга киятен беләсезме сез? Эльвина, көчле алкышлар!